Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез Татарстан 24 каналында Полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыруда Галимҗан Ибрахимов әсәрләрендәге кайбер фразеологизмнарны барларбыз һәм аларга аңлатма бирербез. Фразеологик әйтелмәләр телдә гаять әһәмиятле роль уйный. Алар гади сүз һәм сүзсезмәдән аермалы буларак төшенчәне, фикерне сурәтле, бизәкле, тәэсирле итеп белдерәләр. Димәк, коммуникатив вазифа башкарудан тыш эстетик бурыч та үтиләр. Сүз күрке мәкаль ди халык. Кеше үзенең сөйләмендә мәкаль әйтемнәрдән, фразеологик берәмлекләрдән ни дәрәҗәдә мул һәм уңышлы файдаланса, аны фикре башкаларга шул дәрәҗәдә җиңелрәк, тизрәк һәм тәэсирлерәк барып җитә. Татар-рус ике теллеге шартларында фразеологик фондның баюы, тапкыр, хикмәтле тәгъбирләрне дөрес куллану мәсьәләсе аеруча зур әһәмияткә ия. Әлеге ике телдә мәгънәләре һәм образлары бердә яки якын фразеологик әйләнмәләр меңнәрчә. Фразеологизмнарның бер телдән икенче телгә тәрҗемә итү юлларын, бер тел чаралары өлгесендә икенче телдә яңа фразеологик әйтелмәләр ясалу ысулларын, бу процесстагы уңышлы һәм уңышсыз якларны тикшерү ике тел ияләренең сөйләм культурасын үстерү өчен бик әһәмиятле. Галимҗан Ибрахимовның «Тирән тамырлар» романына тукталып үтик. Бу әсәр мәкаль әйтемнәргә бик бай һәм аның һәр бите диярлек әсәргә милли төс, милли үзенчәлек бирә торган фразеологик чаралар белән бирелгән. Шуңа күрә дә бу әсәрне уку бик кызыклы. Фразеология – каләм осталары яратып куллана торган сүз, сүрәт. Образлылык, үткен тапкыр мәгънә булар барысы да фразеологияны кулай тел чарасы итә. Шуңа күрә язучылар моннан оста файдаланалар да. Бу күзлектән караганда Галимҗан Ибрахимовның романы аеруча зур игътибарга лаек. Билгеле булганча, «Тирән тамырлар» романының эчтәлеге халык хуҗалыгын аякка бастыру чорының фаҗигале күренешләрен, геройлар арасындагы тирән каршылыклы мөнәсәбәтләрне гәүдәләндерә. Автор бу хәлләрне драматик вакыйга һәм күренешләрнең үзләренә тиң булырдай фразеологик берәмлекләр аша бирә. Әсәрдә бирелгән тел сүрәтләү чаралары арасында автор антоним һәм синоним фразеологизмнарны теге яки бу персонажның үз табигатенә, үз халкына туры китереп кулланган. Кайберләренә күзәтү ясыйк. Антоним фразеологизмнар: кул кушырып утыру, сидеть сложа руки, ул кешенең ялкаулыгын, эшсезлеген белдерә. Кырыкка ярылу, готовый разрываться на части. Әлеге фразеологизм киресенчә кешенең уңган, эшчән булган булуын күрсәтә. Балавыз сыгу, плакать, елау, яшь түгү дигән мәгънәдә. Баш күккә тию, запрыгать от радости. Үтә куануны, бик нык шатлануны аңлата. Синоним фразеологизмнарга да игътибар итик. Курку кертү, кытышу, хуштан язу, агарынып кату, йөрәккә алу, каушау, курку төшенчәсен белдерәләр. Романда фразеологизмнарның лексик, грамматик төркемнәреннән чыгып караганда, исем плюс фигыль, сыйфат плюс исем фразеологизмнар бик күп кулланылган. Мәсәлән, телдән язу, сүз киселү, күктән төшү, үткен, күз. Төзелешләре буенча әсәрдәге фразеологизмнарның 2дән алып 4-5 сүздән торганнарын күрергә мөмкин. Мәсәлән, кара уй, авыз ачып утыру, авыр йөккә төптән җигеп өстерәүче. Мондый күп сүздән торган фразеологизмнар әсәрнең эчтәлеген баеталар һәм укучыда тагын да зур кызыксыну уяталар. Йомгаклап шуны әйтәсе килә. Галимҗан Ибрахимов оста язучыга хас булганча фразеологизмнарны һәр очракта үз иҗади максатларына ярашлы итеп сайлап алган һәм бик урынлы кулланган. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешергә язсын.